2014 елның сентябрендә без Мәгариф татар теленең электрон форматтагы журналны чыгара башладык. Без электрон журнал форматында чыгара башлагач та Роскомнадзордан аның өчен махсус таныклык алдык. Ягъни ул электрон журнал буларак та инде рәсми мәгълүмат чарасы булып торды. Башка журналларга ничек оештырылган булса, аңа да түләүле подписка оештырылды. Һәм без күрдек инде аңа чыннан да ихтыяҗ бар, чөнки укытучылар, татар теле укытучылары акча түләп аңа язылырга риза булдылар. Бернинди мәҗбүрият юк, алар үзләре теләп язылдылар аңа. Без үзебезнең дөрес юлда икәнлеген аңладык һәм шуның белән бергә электрон журнал белән бер рәттән басма журнал чыгарга кирәк дигән фикергә дә килдек. Март аенда аның менә шушы беренче саны дөнья күрде. Без менә беренче журнал өчен 800 тираж җыйдык. Миңа калса, бу бик яхшы күрсәткеч. Бу журналга аерым язылу юк. Ул комплект составында. Ягъни Мәгариф һәм Мәгариф татар теле бер комплект буларак, аның өчен аерым бер индекс. Шуннан да бу журналны чыгару ул бары тик үзебезнең инициатива гына булды. Аның өчен бернинди госзаказ алмадык, бездән сораучы да булмады, кушучы да булмады. Бу бары тик үзебезнең инициатива гына. Һәм аны чыгару өчен, Мәгариф татар телен чыгару өчен безгә бернинди өстәмә финанс чыганаклар булдырылмады. Бу бары тик менә безнең редакциянең, безнең филиалның үз бюджеты хисабына башкарылды. Һәм баштагы вакытта ул үзебезгә, безнең редакциягә финансы янга булса, хәзер инде менә подписка булгач һәм кешеләр түләп язылгач, ул хәзер үз-үзен аклый дип әйтә алам. Редакциянең үз кереме бар, үз табышы бар. Менә шушы табышны, өстәмә керемнәрне без менә шушы журналны чыгаруга юнәлттек. Безнең редакциягә ел сайын 500-дән алып 700-гә хәтле материал килә укытучылардан. Бу зур хәзинә һәм элек журналның күләме шикле булган күрә, без аларның барысын да монда сыйдыра алмый идек. Шуңа күрә менә без шушы Мәгариф РФ электрон журналын ачып, чыннан да лаеклы һәм көчле материалларны менә шунда урнаштыра башладык.